Dream TV каналына қараушы барлық тамашашыларға қойнар сәлем. Уникал товарлар сатушы Тиле Кибет үзінің үшін алға таба дәвам етті. Хәм біз сізге бүгін бик тә яқшы, бигрәк тә оқытушылар үшін файдалы болған товар тәқдим етесі біз келе. Әгер де әлік сіздің оқушыларығыз үй үшлерінде болған хаталарына карандашмен язғаннан соң түзетіп келгендер екен, бір дә борчылмағыз. Мұндан соң бүтән бір белгіні де, бүтән бір хатаны да түзете алмайшақлар. Чөнки бізде бүгін уникаль товар. Ул да болса қалам, урысшасы ручка. Бу агрегат белән қағазға сырланған һәр бір ізне бір нишіктә бітіріп болмай. Шушы мизгелдән соң сезнең оқушыларыгыз күнәгәләр дневникларындагы, көндәлекләрендәге бер билгене дә төзәтә алмаяча. Дәфтәрдә җибәргән хаталарны бер кайшында төзәтә алмаяча. Алар нишек бар, шулай укыячаклар. Һәм нәкъ менә әлеге товарның уникаль товарның никадәр уникаль икәнлеген тикшерер өчен һәм испатлар өчен аның файдасын үзендә күргән Қазанның 846-шы мәктәп оқушысы Фәрид Максимовқа сөзіне бересіміз келе. Фәрид, исәмсіз. Неше хәлләрегез? Әйбәт, Аллаға шүкір. Бигрәк тә менә шу ручканы алғаннан соң менің хәлләр бик яхшы. Күрәсезме? Неше оқушы буларак һәм гомумән алғанда дәрес әзерләргә яратмаган кеше буларак моны уникальлеген кайда күрәсез? Уникальлеген моның шундай бердә. Мин элек дәфтәрләргә, китапларга, китапларда булган язучыларга мыйыклар ясап утырайм. Карандаш белән. Бетерәләр иде. Бетерәләр шуны икенче Ишкулды рәсемнәр юкка чыга. Мин хәзер русча белә ясап куям. Бетерә алмыйча азапланганнар. Менә бит. Хәтта укучылар да, бу товарның уникальлеген үзләрендә тоя, хөрмәтле дуслар. Нигәр партларга язып куябыз, СССР дип язып куябыз, Россия дип язып куябыз. Бетерә алсалар хәзер бетерә алмыйлар. Бетерә алмыйлар. Мәңгелек безнең иҗат, Каласы шу русча белән генә язам. Яшасын сәнгать, яшасын иҗат, яшасын Фәрид Максимов. Аның кем дигән, нәрсә дип яздым, нинди язулар җибәрде. Мин Фәрид булдым, монда Фәрид булды, да китте, ләкин минең язу калды дип язып куйдым, мин шундый матур дип язып куйдым. Кайсы җирләрдә булганым бар? Мин химия дәресендә булган бар, физикада, математикага кергән юк, рус теленә йөрим, ара тирә нур русча сөйләшә белмим, но татар теленә бөтен җирдә язам, бөтен җирдә. Укытучылар нәрсә ди? Укытучылар. Укытучылар молодец ди, коларда чакыралар, шуннан соң. Менә бит, менә хөрмәтле дуслар, мәктәпкә яңа продукт, укучылар өчен яңа продукт, каләм. Ничә сум? Бары тик 9992 сумга гына бүген шушы уникаль каләмне сатып алучыларга карагыз. Ишиндәге уникаль паста бүләккә. Бу 9999 сум. Ә бу бүләккә. Тиле кибе эшле шалтыратыгыз. Менә шушы номерга һәм әлеге товар сезнеке булырга тиеш. Сау булыгыз, хөрмәтле дуслар. Товарның күләме шикле. Бары тик 5 штук, 5 коробка. Дүртсе миңа. Дүртсе сиңа, күптәннән әзер. Ә менә соңгысын сатабыз. Сау булыгыз. Ишарышкан кадәр Тиле кибе шуның белән ябылды.